Зейді юл харакаты именділігін тәмин ету бойынша комиссияның шираттағы отырышы узды. Ол башқарма комиссия жетекшісі Эмиль Галеев рейслігінде өте. Күн тәртибіне юллардағы именділікні соқлауға қоғылышлы бик көп мұхим һәм әһәмиятлі мәселелер қойылған еді. Төп доклад белән Зай районы бойынша ЮХИДИ бүлеге башлыгы Рамиль Гарифуллин чыгыш ясады. По сравнению с аналогичным периодом прошлого года, общее количество ДТП у нас снизилось на 11 фактов. Количество ДТП с пострадавшим уменьшилось на 2 факта. Количество погибших уменьшилось на 2 человека и количество раненых увеличилось на 1. Соңғы 7 айда Зай районы юлларында 231 юл транспорт халакаты тіркелген, шуларның икісінде 2 кешенең гомере өзелгән, 24 төрле тән җәрәхәтләре алган. Район буенча 5 җәяүлене машина бәрдерү очрагы ачыклана. Рамиль Гарифуллин сүзләренә караганда, юл халакаты барлыкка килүгә юлларның төзексезлеге, юл билгеләренең дөрес һәм җитәрлек булмавы зур роль ясый. Соңғы 7 айда исерек хәлдә руль артына утырган 90 машина йөртүче тоткарланган. Шуларның 10-сы кабат аяк булмаган килеш машина йөртүгә алынуы ачыклана. Юл халакаты булган урыннарга ашыгыш ярдәм хезмәте эшчәнлеге турында район үзәк дәваханәсе баш табибы Айдар Фатыхов чыгыш ясады. Для своевременного экстренного оказания медицинской помощи пострадавшим от ДТП бригада выезжает с включенными световыми и звуковыми маячками, что позволяет им иметь преимущество при осуществлении движения по дороге. В районе проводятся профилактические рейды, уступи дорогу скорости сотрудников ГИБДД по выявлению нарушителей, которые не уступают дорогу автомобилю скорой медицинской помощи и привлечению их к административной ответственности. Уңай нәтиҗәләргә ирешү өчен районның барлык структураларына бергәләп күмәк эш итәргә кирәк, диде Эмиль Галеев комиссия утырышына йомгак ясап. Адилә Бирханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре.